ышамаган диләр. Син хыялый кыз дип миңа әйтәләр. Әйе, мин риза, мине хыялларым бик озын якты юлларга илтәләр. Кара каргалар арасында ала карга сәеррәк күренә инде ул. Бер ничек тә үзгәрә алмыйм инде. Бу бит минем үзем сайлаган юл. Әйе, мин күп эшлим, бик күп иҗат итәм. Беләм, көннәр бик санаулы. Минем җиренә җиткерәсем килә. Тормыш куйган һәрбер сынауны. Яшәсәм яшәй икән, янып киеп, хезмәт итеп, армый талмыйча, өмет итми, җавап көтми генә, игътибарсыз үзем калмыйча. Иң беренче булып, якын дуслар, туганнар һәм дә хезмәттәшләр күрәләр синең тырышып көч куйганны. Алар бар да сиңа якын, теләктәшләр. Бер нәрсәдә өссез югалмыш итә. Әгәр синең җаның көчең түгелсә, җавап булып сиңа кояш балкый, нурлар сибеп туган илнең күгендә. Автор Гөлнур Галимова.